Җир шарында безнең өчен бик кадерле һәм хөрмәтле булган яраткан хатыным, сөекле әнкәебез, Газизә бикәебез, Сафарова Халимә Тагир кызы бүген 29 август көнне үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рафаил Халилович, кызы Роза кияве Рафаил, оныклары Айнур, Алихан, кода-кодагылары Айса Идрисович, Наҗия Хасановна, Куликовлар, Усман һәм Нурия котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. 1962 елның 29 августында Кече Труев авылында гомер кичерүче Мамадалиевлар гаиләсе Тагир Сафиуллович һәм Мәхмүдә Якубовнаның 12 балалары арасында 9-нчысы булып, якты дөньяга безнең кешебез аваз салган. Интеллигент гаиләдә туып үскән кыз күп бала арасында тиешле һәм төпле тәрбия ала. Бар затка да бәләкәйдән үк өйрәнеп, бер эштән баш тартмыйча, 1979 елда мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәренең радиоприборлар заводына эшкә урнаша. 1986 елда без бер-беребезгә гомерлек яр булып, яратып яшәргә вәгъдәләр биреп, матур гаиләбезне кырдык. Һәм менә инде 36 ел буена бер-беребезгә олы терәк һәм кирәк булып, матур яшәп киләбез. 1987 елда безнең уртак мәхәббәт җимешебез булып, гаиләбезгә тагы да бәхет истәп, гүзәл кызыбыз Розабыз туды. Яшь гаилә буларак, матур тормыш эзләп, Төмән өлкәсенең Тобольск шәһәренә күчеп киттек. 12 ел буена шушында яшәп хезмәт кырдык. Әмма никадәр генә чит яклар яхшы булмасын, туган яклар барыбер үзенә тартты. 1999 елда минем туган авылым Олы Труевка кайтып, өй сатып алып, төзекләндердек. Көн артыннан көннәр узып, кызыбыз да мәктәпне тәмамлады. Үзенең сөйгән ярын, кадерле киявебез Рафаил Айсеевичне очратып, матур гаиләсен кырды. 2010 елда безнең иң олы сөенечебез, беренче оныгыбыз Айнур, аннары 4 елдан соң Алиханыбыз туды. Үзебездән еракта түгел, Кузнецк шәһәрендә алар тату гаилә булып яшәп киләләр. Кадерлем 30 ел буена сузылган хезмәт стажын төгәлләп лайыклы ялга чыкты. Бүгенге көндә бала оныкларыбызны яратып, каршы алып, аларга ярдәм итәргә тырышып, матур картлыгын каршылый. Белмим, әллә үзем дөрес сайлый белдемме, әллә инде Аллаһы Тәгалә ярдәм иттеме, тик хатыннан миңа бик уңды. Үзенең бар вазифаларын да ул гел әйбәт итеп кенә башкара. Мин тормышым белән канәгать, балам өчен дә аңа мең рәхмәт әйтәм. Газизыбыз безнең, бу дөньяда син булмасаң, мин дә булмас идем. Миңа гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәм. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәем, фәрештәдәй изге күңелле. Мин синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл тәҗрибәңә таң калам. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Әткәебез белән алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр бергә барып җитегез. Безне туган өебездә каршылап, озын-узак бәхетле кылыгыз. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кочасы. Синең юбилеең хөрмәтенә күкләргә дә азырышасы. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген Газизә никаем күзләреңнән яшьләр кыела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Минем күңелкәем сиңа карап, Газизкаем нык канатлана. Хөрмәтле кодагыебыз, без дә бар теләкләргә кушылып синең матур юбилеең белән котлыйбыз. Теләгебез бүген гаиләдә иминлек булсын. Кайгы-хәсрәт болытлары өегезнең түбәсен уратып узсын. Һәр вакыт шулай аралашып, уртак бала-оныклар бәхетенә шатланып яшик. Сиңа кодагый 60 диләр. Ышана алмый торабыз. Бик яшь булып күренәсең, моңа 5лек куябыз. Гаиләңдә урының түрдә, күзләр генә тимәсен. Сары сагыш, кара кайгы яннарыңа килмәсен. Түгәрәк юбилейларны каршылыйк күп тагын. Синең хөрмәтеңә бүген кырылган сыйлы табын. Хөрмәтле Халимә Тагировна, гаилә әгъзаларыгызның теләкләрен дәвам итеп, алда алар сайлаган матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Ниләр бүләк итим икән, күңелем күрим икән, белсәм идем
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү